Футболчылар быел беренче мәртәбә ачык күнегүдә туп тибә. Журналистларга гадәти алымнарны гына күрсәтәләр, стерне ачырга ярамый. Читтән караганда барысы да яхшы күренсә дә, хәрәкәтләрне камилләштерәсе бар әле. Хилафлыкларны тренер һәм спортчылар үзләре генә белә. Ләкин иң беренче чиратта һава торышына ияләшергә кирәк. Чөнки алар сезон арасында Төркиядә җыеннар үткәрде. Быелгы беренче рәсми уенны да Краснодарда уздырдылар. Җылы яклардан соң Казанга кайткач, салкынча ди команда вәкилләре. Мы особых там проблем. Егетләр тыныч кына әзерләнәләр, борчу мәшәкатьләрсез. Клуб җитәкчелеге барлык вәгъдәләрне дә үтәде. Финанс яктан да, башка мәсьәләләрдә дә сорауларыбыз юк. Шуңа кәеф тә күтәренке. Безгә хәзер һава торышына яркылашырга кирәк. Хәзер табигатьнең кыштан язга күчкән мәле. Менә игътибар итсәк, бу якта кеше биеклегендәге кар көртләре, ә инде монда ямь-яшел хәтфә үлән. Әлеге уен кыры ашламалар белән байытылса да, әлегә ныгып җитмәгән. Чөнки ул ясалма газон түгел, ә чып-чын, чирәм. Аның каравы, футболчылар бик көчле һәм нык. Алар кышкы яллар вакытында төрле күнегүләрдә катнашып, үзләренең осталыкларын арттырдылар. Кайбер җанатарларның Казан командасы быел да җиңмәс дигән шик-шөбһәсе менә шу кар кебек эреп юкка чыгарга тиеш. Исегезгә төшәбез, Юрий Үткелбаев узган елның ноябрендә баш тренер Леонид Сускины алыштырды. Сезон арасында Рубинга Казан клубында тәрбияләнгән Илмир Нәбиуллин да кире кайтты. Аңлашып эш итәләр. Хәзер тренерларга сайлау мөмкинлеге бар. Алар карамагында 32 футболчы. Ә бу 3 состав дигән сүз. Устозлар өчен тактик яктан бик отышлы алым. Чөнки көндәшләр уенга нинди состав чыгасын төгәл фаразлый алмый. Возобновление чемпионата или рестарта. Кышкы тәнәфестән соң чемпионатны башлап җибәрү авыррак. Бу гадәти күренеш. Җыеннарда күп шөгыльләндек, футболны да сагындык. Максатлар зурдан. Көндәшләр дә безгә каршы аеруча җитди әзерләнә. Чөнки безне җиңсәләр, аларга икеләтә премия түлиләр. Рубин хәзер турнир таблицасында икенче урынны били. Премьер-лигага турыдан-туры чыгу өчен беренче ике баскычны саклау мөһим. Казанларның төп көндәше Калининградның Балтик һәм Владикавказның Алания клублары. Гомумән, һәр көндәш белән ярыш киеренке булачак. Одно дело показывать хорошие результаты на сборах. Җыеннарда яхшы нәтиҗә күрсәтү бер хәл, ә чемпионатта җиңү бөтенләй икенче нәрсә. Берничә көнлек Краснодарда Кубань командасын җиңдек, ләкин бик авырлык белән. Düzәтәсе хаталар бар, максат һәр уенда уңышка ирешү. 12 март көнне көндезге сәгать 3-тә Рубин чемпионаттагы аутсайдер Ульяновскийның Волга командасы белән ярышачак. Уен Акбарс аренага билгеләнгән. Ондагы чирамның сыйфатын саклау өчен күнегүләрне бары тик үз базаларында гына үткәрәләр. Илдар Сафиуллин, Ленар Хуҗахмәтов, Яңа Гасыр каналы.